Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. 46-да 11Б йортында яшәүчеләр су белән тәэмин итү проблемаларыннан интегә. Моның сәбәбе ниде? Хәрби автомобильләр, кар җыю техникасы КАМАЗ һәм башка күп нәрсәләр. Рөстәм Миңнехановка республикада һәм Чаллыда эшләнгән техниканы күрсәттеләр. Ирексездән чыныктыралар. Менә инде 8 ай буе 46-да 11Б йортында яшәүчеләр су белән тәэмин итү проблемаларыннан интегә. Алар әйтүенчә, краннан кайнар су иртә белән генә килә. Көн дәвамында җылымса су гына ага. Проблеманы хәбәрчебез ачыклады. Вадим Гришин күзәтүләре буенча су иртән генә кайнар була. Элек алар бойлер кулланганнар, әмма күптән түгел ул ватылган. Дома живем с маленькими детьми, 3-5 годиков. Когда нужна горячая вода, ее нету. Подмыться, принять душ, воды нету. Она идет, вместо горячей идет теплая. Йортның башка яшәүчеләре дә суның җылымса гына булуыннан зарлана. Кайнар су юк. Ваннага кирип басасың юынам дип, анда инде бер 20 минутлап кайнар су краныннан салкын су ага. Бер 20 минуттан соң ул җылына башлый, бәхетең булса кайнар суда килә башлый бер 30 минуттан. Нәшу? Бирдә яшәүчеләр әйтүенчә, алар инде торак инспекциясына, прокуратурага, автозавод башкарма комитетына мөрәҗәгать иткәннәр. Күп катлы йортта кайнар су белән тәэмин итү даими рәвештә өзелә. Декабрьдә булган чираттагы аварияның нәтиҗәләре әлегә кадәр күренә. Декабрьдән башлап, моннан нык су ага иде. Бөтен стеналарыбыз безнең разводларда заявканы берничә тапкыр биргән идек. Заявкага бер кеше дә килмәде безнең. Нәтиҗәдә турба өлешчә алыштырыла. Өй буенча җаваплы еш су басуны булдырмас өчен компания подвалына кайнар су температурасын төшергән дип фаразлый. Әмма хезмәт күрсәтүче оешмада өзлексезләр һәм даими проблемалар йортта яшәүчеләр ягыннан таләпләрне бозулар белән бәйле дип белдерә. Это переустройство и переоборудование общедомовых инженерных сетей. Второе – снижение температуры из-за подмесов, которые создают неправильное использование бойлеров, гигиенических душев, полотенцесушителей, лесенки, заужение диаметра труб, которые создают сопротивление, повлекшее к нарушению инженерных расчетов при проектировании дома. Ләкин проблеманы хәл итәргә була дип аңлатылар хезмәт күрсәтүче оешмада. Турба үткәргечне алыштыру өчен төбәк капиталь ремонт программасына керергә кирәк. Әмма күп катлы йортка нибары 5 ел шуңа бәйле рәвештә торакчылар гомуми җыелыш үткәрергә, идарәче компания төбәк фондына җибәрәчәк тиешле документларны рәсмиләштерергә тиеш дип аңлатылар безнең төшерү төркеменә. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитов, Артем Колесов, яңалыклар. Хәрби автомобильләр, кар җыю техникасы КАМАЗ һәм башка күп нәрсәләр. Шәһәр советының йомгаклау сессиясе башланыр алдыннан мастеровой Рус драма театры каршындагы мәйданчыкта республикада һәм Чаллыда эшләнгән техниканы күрсәттеләр. Лилия Гатина җентекләбрәк. Бу бронетехника Чаллыда җитештерелә. Техника хәрби бурычларны үтәү өчен шулай ук шәхси составны, хәрби йөкләрне ташу, дошман белән ут элемтәсе шартларында аларны яклау өчен билгеләнгән. Образец уже участвует в зоне СВО. Очень себя хорошо зарекомендовал с точки зрения защищенности, с точки зрения ремонтопригодности, простоты. Поэтому машина надежная. Спасает жизни, все, что нужно для армии. Бу йөк машиналарында Лисичанскның тыныч халкына гуманитар ярдәм һәм хәрбиләр өчен шеф ярдәме алып киләләр. Помогаем волонтерам, союзам десантников. И уже первая машина уехала в 2022 году. За прошлый год мы отправили порядка 20 автомобилей, в том числе проект, который здесь рядышком находится, у Рустама Гатина полевая кухня. Полностью снабжаем, довозим продукты питания туда. Грузы бывают абсолютно разные. Это и автомобили, и квадрокоптеры, и оборудование разное. Рустам Гатин командасы волонтерлары аларның кыр кухнясы көн сайын Лисичанск халкы өчен 5000 порция кайнар ризык әзерли. Күргәзмә кунакларын шейх һәм солдат боткасы белән сыйладылар. Активист шулай ук үз командасы белән беренче ай дәвамында гамәлгә ашырыла торган яңа проект турында да сөйләде. Новый проект затеяли. Уже год возим детей с самыми серьезными диагнозами и заболеваниями с Лисичанска. Сюда он очень успешно реализуется. И самые суперские результаты есть. Дети уже начинают и ходить, и разговаривать. И это очень хорошо работает. Пока мы живые и знания есть, я думаю, что надо эти знания применять и пользоваться.
Моннан тыш кар җыю техникасын, үзбушаткыч, ярым прицепын, чүп ташу машинасын, трактор, КамАЗларны һәм башка күп нәрсәләрне күрергә мөмкин иде. Күргәзмә театр эчендә дә дәвам итә. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановка ирекле эшчәнлек, медицина, төзелеш материаллары ясау өчен җиһазлар җитештерү казанышлары экспозицияләрендә тәкъдим иттеләр. Лилия Гатина, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Кыш көне безнең организмга витаминнар аеруча кирәк. Файдалы микроэлементлар хәзинәсе ерак көнчыгыш балыкларында бар. Нерка, чавыча, тунец, палтус, омуль, тайман, ак балык һәм башка продукцияны Green сәүдә үзәгендә Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмәсе ярминкасында 17 февральгә кадәр алырга мөмкин. Һавага яңа әзерләнгән балык исе таралган бер кисәк ашаганнан соң балыктан аерылу мөмкин түгел. Диңгез продуктларын яратучылар өчен монда яңа тотылган балыктан әзерләнгән 35-тән артык төрле ризык бар. Чавычи я слабосоленые все время беру. Вкусные, свеженькие. Нарезаю ломтиками в баночки, в морозилку. Вот. А потом потихонечку достаем небольшими баночками, едим, она хорошо хранится и при размораживании не теряет своих качеств. Взяли, что рекламируют, то есть чавычу, палтус вот нравится, палтуса кусочек взяли. Что еще взяли? Ну, икры чуть-чуть. Я постоянный покупатель. Взял чавычу, белорыбицу. Отличные рыбы, витамины и здоровье. Все. Так что я здесь постоянно покупаю. Рекомендую остальным тоже. Бу деликатес кына түгел, ә Камчатканың шин асыл ташы ребертекле уылдык. Бу тәмтемне куллану организмны Е, Д һәм С, омега-3 һәм 6 витаминнары белән байыта. У нас шикарная икра, крупнозернистая, отборная. Обратите внимание, прям зернышко к зернышке. Слабосоленая, она богата витаминами и микроэлементами. Детишкам, беременным, это же натуральная икра. Ашыгыз, Камчатка балыгы һәм уылдыгы ярминкәсе 17 февральгә кадәр Green сәүдә үзәгендә беренче катта эшли. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 февраля. ТЦ Green. Первый этаж. Остановка Глобус. Подарочные сертификаты СПА-клуба «Растал». Роскошный подарок к празднику для близких, друзей и коллег. Узнайте подробнее на сайте rastal.ru и по телефону 44 22.